Соңғы елларда дәүләт беренче яки икенче бала тудыру өчен түләү механизмын актив камилләштерә. Дәүләт думасына ана капиталын куллану мөмкинлекләре турында һәр даим төрле тәкъдимнәр керә. Бүген ана капиталын алу усуллары күп түгел. Кыскасы, аны торак шартларын яхшырту һәм балаларга белем бирүгә тотып була. Әлеге акчаны әти-әниләр нәрсәгә тотарга теләрләр иде микән? Мин баланың укуына тотар идем. Чөнки әле ипотекага үзебездә акча салабыз. Мәсәлән, 18 елдан ул бала укуларны кыйбатланачак дип сөйлиләр. Мат капиталны бер бизнес ачыр өчен тотар идем. Хәзерге заман гаиләләренең ихтыяҗлары елдан-ел арта бара. Халык фикеренчә, ана капиталының мөмкин булган чыгымнар исемлеген заманча чын барлыкны исәпкә алып арттырырга кирәк. Әмма шул ук вакытта аның максатчан юнәлешен югалтмау мөһим. Бу гаиләгә һәм беренче чиратта балаларга ярдәм. С 1 февраля текущего года изменился размер материнского капитала. И теперь эта сумма составляет на первого ребенка 586 947 рублей. На второго, если ребенок родился уже второй, третий, последующий, размер капитала составляет 775 628 рублей. Гражданнарга уңайлы булсын өчен социаль фондка мөрәҗәгать итү ысулларын модернизацияләр. Госуслуги сайты аша алырга мөмкин булган хезмәт һәм сайтның уңайлыклары турында социаль фонд җитәкчесе урынбасары сөйләде. Ана капиталы сертификатлары 2020 елның апрель аеннан практик режимда бирелә. Ана капиталы белән файдаланганнан соң калган акчаны шәхси кабинет аша контрольдә тотарга мөмкин. Шунысына билгеләп үтәргә кирәк. 2023 елдан башлап тагын да күбрәк ата-аналар ана капиталын түләү ала. Ана капиталы максатлы түләү булып тора. Бу акчаларның чыгымнары ана капиталын файдаланганда мөмкин булган начар гамәлләрне булдырмау, балалар һәм аналар мәнфәгатьләрен үтәү контрольдә булырга тиеш. Рамиля Сәләмова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе.